Эйда онлайн представляет истории из детства сильных и независимых женщин. Көчле хатын-кызларның бала чага хикәяләре. Какими в детстве были знаменитые татарские женщины? Кто их научил быть сильными и независимыми, помогать и заботиться, любить и уважать? Kızlar, bu hikayeler bizning uchun. Onlarni etilerimiz, enilerimiz, ebilerimiz, babaylarimiz, inilerimiz, abilarimiz bilan birga tinglayık. Onlarni Eyda onlayn proyekti hazırlagan. Мәликә. Селкенмичә басып торыгыз, селкенсәк харап булабыз. 12 яшьлек Мәликә дус кызларына шулай боера. Йылан күргәч нишләргә икәнен аларга мәктәптә өйрәтүен. Ләкин каршыңа кобра кадәр кобра килеп чыкса, куркыта. Мәликәнең кыю тавышын ишетеп дуслары тынычлана, йылан аларга тимичә генә юлын дәвам итә. Шук кыю кыз Урта Азиядә үсә. Энеләре һәм сеңелләре өчен ул һәрвакыт апа була, әбиләре, әти-әниләре аңа балам дип дәшәләр. Мәликә мәктәпне нык ярата. Аның иң яратып укыган дәресләре инглиз теле, тарих, география, әдәбият. Мәктәпне ул иң рәхәт чор булган икән дип искә ала. Укытучылардан ул хыялланырга да, максат куеп аңа ирешергә дә өйрәнә. Аны илһамландыручы остазы әнисе була. Мәликәнең әнисе мөгаллимә, олы йөрәкле укытучы ди ул аны. Әниемнең бер укучысы бик каушы иде. Үзе белә иде ул барысында, ләкин җавап биргәндә каушы иде. Бер көнне имтиханда әнием аңа тиешенчә җавап бирә алмаса да, яхшы билге куеп чыгарган. Ул малай соңыннан билгеле зур кеше булды. Үзенең дә балалары туды. Ул имтихан өчен ул гел әнигә рәхмәтен белдереп торды, дип искә ала Мәликә. Кечкенә Мәликә әнисе кебек булырга тырыша. Үскәч бөтен эшләренә дә ул шулай олы йөрәк белән тотына. Мәликәнең бер әбисе Миңсылу әби аны аш-су пешерергә, өйне карарга өйрәтә, ә оештыру сәләтенә Мәликә Фатыйма әбисеннән өйрәнә. Фатыйма абыстай кечкенә Мәликәне үзе белән дини мәҗлесләргә, кунакка йөртә. Мәликә андагы гореф-гадәтләре, мәҗлес тәртибен күреп үсә. Бу аңа алдагы тормышында хәйрия эшләрен оештырырга бик ярдәм итә. Эш көннәрендә без сәгатькә карап әти кайтканын көтә идек. Чөнки кичке ашны әти кайткач кына ашыйбыз. Әниебез, әтиегез бисмилла әйтеп, кашыкны тоткач кына ашарга ярый дип әйткәне хәтердә Мәликәнең. Кечкенә Мәликә әти-әнисе белән йортсыз этләрне, мәчеләрне ашаткан, иң күп ишеткән сүзе һәркемне туганыгыз итеп күрегез булган. Шәфкатьле һәм михербанлы гаиләдән чыккан Мәликә шулай итеп үскәч тә татар халкына файда китерергә, үз эшендә иң алдынгы булырга өйрәнгән. Мәликә ханым 10 баланы тәрбиягә алып үстергән. Хәзер ул аларны да үзе белгәннәргә өйрәтә. Татар кызларына ул нык ышана. Эта история из серии «Рассказы о детстве сильных и независимых женщин» была посвящена эпизоду из детства Малики Гильмеддиновой, известной благотворительнице, которая сделала очень много для реабилитации и образования инвалидов не только в Татарстане, и сама стала мамой 10 усыновленных детей. В следующих эпизодах вы услышите, какими были знаменитые татарские женщины в детстве, кто их научил быть сильными и независимыми, помогать и заботиться, любить и уважать. Kızlar, bu hikayeler bizning uchun. Onlarni Eyda onlayn proyekti hazırlagan. Читайте нас и слушайте во всех известных вам соцсетях. Мы есть YouTube, Facebook, ВКонтакте, Telegram. Каждый день узнавайте новое и интересное о татарском языке и культуре с проектом Эйда онлайн изучаем татарский. Сау булыгыз!